Һине тормыш үзе һайлагандыр. Көләс йөзле, йомарт күңелле. Илем тыеп янган хисләреңде күпме кеше тойды, кисерде. Ижадыңдың сәскә аткан сагы, илаһи моң, тәүге адымдар. Атлай бара ер тормышың булды. Мәңге яшәр ер да халкыңда. Сагу йондыз булып балкының да, капыл гына һүндең усакта. Иске фото гына шаһиттер ул, һин бәхетле инең булсакта. Юк янда, йондыз булып устың, якты эзләр генә калдырып. Ә йырдарың яшәй күңелендә, һине һөйгән газиз халкыңдың. Йыһанда якында йондызлар куенында барасы менән бер бала йөрәсә ай бала шул ердә безнең ил ул илдә тик бир яй козагыңды халкым йоклама йөрәсәңде курсакла һөйгәнде үҙенә яндарар бары тик йөрәсәң. Балалар үтһендә, әсәнән һөйөлһендә, йөрәсә ләһебгә сәс, онотмаһында, биргәнен алағын, рәхмәтен яй козагыңды халкым йоклама йөрәсәңде курсакла һөйгәнде үҙенә яндарар бары тик йөрәсәң.
тигераса. Yer kursağımdı halkım yoklama, hüyürəsəngdi kursaqlar. Hüyəndi uluna hayəndir, barı tigirəsən.